Эфирден алықлар вақты студияда Алсын Нұриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Легаль болмаған мигрант. Бүгілмеде миграция законнарын бұзу ішрақлары ашықланды. Вы сам гражданин России? Гражданин России. Хорошо. Остальных сколько, кроме вас? Район тарихы белән тыгыз бәйләнгән легендар шәхес. Ознакайда Владимир Кротов истәлегенә мемориаль тақта ачылды. Ул һәр вакытта да безнең оешмабызда иң кадерле хуҗабыз, иң кадерле кешебез булып торды. Күп катламлы сәнгать объекты. Әлбәттә, яңа ел күргәзмәсе ачылды. Куратор выставки, в содружестве с нами, да, задумался и постарался вот эту тему раскрыть во всех ее аспектах. Қор оз булга карамастан сулыклар юка боз белән инде каплана да башлады. Шуңа да хәзер иң куркыныч шыр башлана. Бигрәк тә балалар һәм кышкы балык тотуны яратучылар өчен. Нәкъ менә алар башкалардан ешрак юка боз корбаны була. Аның ныклыгын арттырып бәяли. Социаль челтәрләрдә инде боздан куркмаучыларның видеолары пәйда була башлады. Борчулы мисалларның берсе шәһәр күлендә яшүсмерләр аңлы рәвештә бозны ватарга тырыша. Мондый гамәлләр фаҗига белән санаулы секундларда гына тамамланырга мөмкин. Әлбәт администрациясе бозга чыкмаска һәм балаларга куркыныч турында исләренә төшерергә киңәште. Казан-Оренбург автоюлында легаль булмаган мигрант оператив-профилактик операциясы вакытында Бөгелмә районында Үзбекстан, Тәҗикстан, Кыргызстан чит ил гражданнары идарә иткән 4 автотранспорт чарасы тоткарланган. Документларны тикшерү барышында Россия Федерациясе территориясендә миграция законнарын бозган 20 кеше тоткарланган. Вы сам гражданин России? Гражданин России. Хорошо. Остальных сколько, кроме вас? Трассада тоткарланган күпчелек чит ил гражданнарының миграция картасы һәм вакытлыча теркәлү документлары, шулай ук патенты юк. Ул Россия Федерациясендә легаль эшләүче барлык чит ил гражданнары өчен мәҗбүри. Алар барысы да автомобильләрдә Мәскәүдән үз ватанына юл тоткан. Во время проведения Легаль булмаган мигрант оператив операциясын уздырган вакытта Казан-Оренбург автоюлындагы Бөгелмә борылышында 4 автотранспорт чарасы тоткарланды. Чит ил гражданнарының документларын тикшерү вакытында аларның Россия Федерациясендә законсыз булуы ачыкланды. Бу 20 кеше. Барлык тоткарланучыларны Бөгелмәнең миграция бүлегенә кадәр озатып бардылар. Аларның документлары тикшерелә. Күп кенә чит ил кешеләре канәгать түгел, тизрәк өйләренә китәргә ашыгалар. Из Москвы еду домой. Үзбекстанга Мәскәүдән өйгә кайтам. Улымны, апамны, абыйларны алырга килгән идем. Алар башкалада эшләделәр. Хокук бузучыларга карата административ беркетмәләр төзеләчәк һәм Россия федераль суды карары буенча аларга штраф салыначак. Күпләр яңадан Россиягә керә алмаячак. Айсылу Миннебаева, Ямяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Оларның даны мәңгелек. Ватан геройлары көне уңайыннан һәр төбәк батырлык, каһарманлык үрнәге булган намуслы фидакар хезмәт нәтиҗәсендә данланган геройларын искә ала. Алар белән горурлана. Ознакайда геройлар хөрмәтенә халкыбыз батырлыгы мәңгелек дип исемләнгән тантаналы чара булып узды. Теманың дәвамы алдагы минутларда. Чара ватанны саклаучылар елына һәм бөек җиңүнең 80 еллыгына багышлап оештырылган. Һәм ул шәһәрнең балалар иҗаты үзәге стеналарында башланып китте. Күргәзмәдә төрле буын ватаныбыз геройларының тарихын чагылдырган күргәзмәләр эшли. Ә патефонда сугыш чоры җырлары да яңгырый. Бүген азнакайлылар үзенең 4 Советлар Союзы, 1 Россия герое, 8 социалистик хезмәт геройлары белән горурланып яши. Ветераннар, сугыш чоры балалары дәһшәтле елларны хәтерли. Мәктәптән соң чыктым.
Бу 9-нчы, юк 8-нчы май көне булган. Радионың кинәт кенә кычкырган тавышын, сугыш бетте дигән сүзне бүген дә колагымда тора. Менә беләсезме? Сугышның менә авырлыклары, аның шушы җиңү моментлары барсы да күңелдә. Истә калганы шул. Ничек авыр яшәгән идек, 9 май көне 45 елны. Ничек сөендек, ничек сикердек, ничек каршы алдык. Шушы җиңү бәйрәме, менә шул истә. Тантаналы өлештә илебез геройларына, ветераннарга, сугыш чоры балаларына сәхнә түреннән рәхмәт сүзләре яңгырады. Очрашу сәхнә күренешләре, музыкаль чыгышлар белән үрелеп барды. Алга таба катнашучылар геройлар аллеясы аша үтеп, җиңү өчен көрәштә, тылда, тыныч тормышта, фидакар хезмәттә үзләрен аямыйча зур җиңүләргә омтылган каһарманнар истәлегенә куелган бюсларга чәчәк бәйләмнәре салдылар. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Ознакайда легендар шәхес Татарстан Республикасының от казанган Россия Федерациясының почетлы автотранспорт хезмәткәре. Ознакай районының мактаулы гражданины Владимир Кротов истәлегенә мемориаль такта ачылды. Чарада район җитәкчелеге Владимир Кротовның якыннары, хезмәттәшләре, дуслары да катнашты. Владимир Кротов 1947 елның 29 октябрендә Апас районы Берлебаш авылында дөньяга килә. Уфа нефть институтын тәмамлап, инженер-механик белгечлеген ала. Хезмәт юлын 1963 елда Ознакайда гади слесарь буларак башлый. Пассажир автотранспорт предприятиесендә колонна начальнигы, эксплуатация бүлеге начальнигы булып эшли. 1987-2010 елларда Владимир Алексеевич Ознакай пассажир автотранспорт предприятиесенең генераль директоры вазифасын алып бара. Ул җитәкчелек иткән дәврдә Ознакай ПТПасы илебезнең иң алдынгы предприятиеләре сафында була. Такой вот человек, который всем хочет помогать, всем хочет дарить добро. Вот таким мы его помним, таким руководителем и будем помнить всегда. Митингта катнашучылар Владимир Кротов турында якты истәлекләрне яңарттылар. 23 ел бергә шушы оешманы оештырып, шушы оешмада коллективның зур уңышларына ирешеп, шулай итеп бергә эшләп йөргән кешеләр. Әлбәттә, Владимир Алексеевич бик күркәм хуҗа булды, бик күркәм гаилә ушаган алып баручы кеше булды. Шуңа карамастан, ул һәр вакытта да безнең оешмабызда иң кадерле хуҗабыз, иң кадерле кешебез булып торды. Истәлек тактасын тантаналы ачканнан соң катнашучылар Владимир Кротовны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Монумент алдына чәчәкләр салдылар. Владимир Кротов күп еллар Ознакай шәһәре нефтчеләр урамы 28-нче йортта яшәгән. Шуңа күрә бүген истәлек тактасы да ул яшәгән йортның диварына беркетелде. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Колабызда Браво Әлмәт бәйгесенең 5-нче гала концерты узды. Сәхнәгә зур иҗади марафонга йомгак ясау өчен районның иң якты һәм талантлы балалары һәм яшьләре чыкты. Быел 5 еллык тарихы эчендәге барлык рекордларны үтеп, анда 1785 кеше катнашты. Вокалистлар һәм биючеләр, оригиналь жанрны башкаручылар, иҗат коллективлары, ансамбльләр, катнашчылар Әлмәт җиренең талантларга никадәр бай булуын кабат исбатлады. Иң яхшы номерлардан торган якты чыгышлар, алкышлар һәм бәйрәмнең онытылмаслык атмосферасы. 492 номердан торган гала концерт 4 көнлек иҗат юлының лаеклы финалы булды. Я участвую уже на конкурсе 4 года, и с каждым годом я становлюсь все опытней и опытней. Мне становится легче на сцене, меньше переживаний, и мне кажется, таким образом я скоро стану артистом.
Ризван Галимов сәләт бию ансамбль артисты. Алар Риза Фәхретдин исемендәге беренче гимназиядә шөгыльләнә. Бу бәйге яшь талантлар өчен аеруча мөһим ди егет. Шәкер биюне биедек, һәм креation биюне биедек. Минем әнием мине 4 яшьтә биюгә бирде һәм шул арада мин бием. Таныш йортлар тамам, күздән дә сез югалдыгыз. Эш поша, яна йөрәк. Проектның төп максаты сәләтле балаларны ачыклау, Әлмәт районының иң яхшы иҗат коллективларына һәм педагогларына ярдәм итү. Татнефть компаниясе ярдәмендә бәйге яшь йолдызларга сәхнәдә балкырга мөмкинлек бирә, үсеш өчен уникаль мөмкинлекләр ача һәм үз үзләренә ышанырга ярдәм итә. Сегодня вот мы с вами видим не просто концерт, мы видим живое воплощение нашей с вами совместной миссии. Мы создаем вот такие площадки, среду для того, чтобы раскрывались наши ребята, для того, чтобы раскрывалась наша талантливая молодежь, чтобы город был наполнен творчеством, а жизнь становилась все ярче и осмысленнее. Браво Әлмәт иҗади үсеш өчен көчле импульс һәм фикердәшләрнең очрашу урыны. 5 ел эчендә бәйге аша 8082 оригиналь жанр осталары, җырчы, биюче һәм артистлар уза. Подключимся, будем заряжаться. Бу конкурслар бик файдалы балаларга, чөнки бу конкурслар безгә бер этәргеч булып тора. Шул иң бәләкәй балалар өчен дә һәм инде студентлар өчен. Шуңа күрә бу конкурс бик шундый этәргеч булып тора. Собрались самые замечательные дети, самые замечательные коллективы, самые замечательные руководители. Можно сказать, элита нашего города. Вот. Спасибо огромное организаторам за этот конкурс. Бәйге лауреатлары Сандугач сайрар илем, балалар һәм яшүсмерләр иҗаты төбәк фестивале финалында һәм Созвездие йолдызлык эстрада сәнгатенең Ачык Республика телевизион яшьләр фестиваленең зон сайлап алу турында катнаша алачак. Әлмәт картиналар галереясында кыш образлары дип исемләнгән яңа ел күргәзмәсе ачылды. Галереяның 50 еллыгына багышланган проект төрле осталарның 80-нән артык эшен берләштергән. Ләйсән Галиева дәвам итә. Тамашачы алдында кураторлык күргәзмәсе. Рәсем сәнгате, графика, керамика, пыяла, театр декорациясе һәм арт курчаклар. Экспозиция классик формат белән генә чикләнми һәм күп катламлы сәнгать объекты буларак төзелә. Я думаю, что для большинства зрителей, если бы им, в общем-то, поставили такую задачу сказать, что образы зимы, что в первую очередь приходит, это, конечно, касаемо изобразительное искусство, это, конечно, потрясающие пейзажи, да, и второе – катание, Новый год. Ну и, конечно, у православных это Рождество. То есть, когда мы говорим, ну и вот мы, точнее, куратор выставки, ну, в содружестве с нами, да, задумался и постарался вот эту тему раскрыть во всех ее аспектах. Күргәзмәне классик пейзажлар ача, портрет рәсемнәре җылы өй интерьерларына кертә. Җыйнаклыкны һәм җылылыкны тәрәзә артындагы кышкы бураннарга каршы куя. Жанр күренешләре һәм йола сюжетлары дини һәм халык бәйрәмнәрен искә төшерә. Биредә шулай ук мифологик һәм әкияти өлешләр, тылсым һәм яңа ел мөгъҗизасы, атмосферасын тудыручы эшләр тәкъдим ителгән. Аерым блок Россия этнография музее үрнәкләре буенча карнавал битләренә һәм костюмнарга багышланган. Культурный код – это прежде всего корни. Поэтому вот такие очень интересная, разнообразная выставка, которая ко всему этому еще и дополняется и звуковым рядом, который позволяет зрителю еще больше погрузиться в эту тему и прочувствовать зиму во всех ее аспектах, какие только возможно. Күргәзмә 17 январьга кадәр дәвам итәчәк. Ләйсән Галиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәнең техника йортында 4-нче республика инклюзив балы булып узды. Бу матур вакыйга Татарстан Республикасы рәисе һәм беренчеләр хәрәкәте төбәк бүлеге ярдәмендә эмоция иҗади инклюзив студиясе тарафыннан оештырылды. Чараның ничек үткәнен безнең төшерү төркеме белә.
Fiesta спорт бию халық студиясында биючеләр ачып җибәрде. Республика күләмендә узган чарага мәктәп укучылары чакырып алган. Булар сәламәтлекләре чикләнгән балалар өчен булган интернатның Соколка мәктәбе егет һәм кызлары, 10-нчы Бөгелмә начар ишетүчеләр һәм кадетлар мәктәбе укучылары. Сегодня 50. Бүгенге балда 50 кеше катнаша. Бу чара укучылар бер-берсе белән танышсын, аралашсын дип оештырылды. Шуңа да ул инклюзив дип атала. Биредә инвалид һәм инвалид булмаган балалар катнаша. Бу 2 ай дәвамында алынган бию дәресләренең нәтиҗәсе инде. Инклюзив бал 4-нче тапкыр үткәрелә. Моңа кадәр чара Казанда гына узган. Быел оештыручылар аның офыкларын киңәйтеп, балны Бөгелмәдә, Минзәләдә, Тәтештә һәм Алабугада уздыра. До этого я уже очень... Мин балда 1-нче тапкыр гына катнашмыйм инде. Бу юлы 6-нчы мәктәптән чыгыш ясыйм. Халыкара дәрәҗәдә узган балга эләгәсе килә бит. Я впервые участвую в бале. Мин 1-нче тапкыр катнашам, миңа тәкъдим иттеләр һәм мин үзем өчен ниндидер яңа процесска кирип киттем. Бик ошады. Бар биюләр дә килеп чыгар дип өметләнәм. Балда катнашучылар 9 бию башкардылар. Алар арасында полонез, татар полкасы, подыграс һәм башкалар. Программа тәмамлангач, тамашачылар симпатиясе призы, вице-король һәм королева, шулай ук король һәм бал королевасы кебек номинацияларда җиңүчеләрне игълан иттеләр. Алар барысы да Казанда узасы 5-нче инклюзив балда чыгыш ясаячак. Айсылу Миңнебаева, Ям Яхин, Яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Лучи Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.